Чираттагы котлау сәламебез Усть-Кулатка авылында гомер кичерүче Бинятова Гүзәлия Сәмәт кызына юллана. Бүген ул үзенең 45 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Шул форсаттан аңа бергә эшләүче хезмәттәшләре, кибеттә бер көндә эшләргә туры килүче Зеленкова Әлфия һәм Файзуллина Галия шәхсән җылы теләкләрен ирештерәләр. Белмибез, нинди җүләр һәм бәхетсез кеше уйлап чыгарган булгандыр хатын-кызлар арасында дуслык була алмый дигән сүзләрне. Без моның турыдан-туры капма-каршы фикернең дәлиле. Менә инде ничә еллар без Гүзәл апа белән дус булып, аралашып, кайгы-шатлыкларны бүлешеп, уңышларыбызга куанышып, матур гомер итәбез. Гүзәл апа күпне күргән кеше, 3 бала анасы. Никадәр генә авырлыклар күрсә дә ул сынмаган, сыгылмаган. Үз тормыш тәҗрибәсеннән чыгып ул безгә дә гел киңәшләр биреп тора. Аның эшенә безнең бар моң-зарыбыз да, кайгы-хәсрәтләребез дә сыя. Авылдан ярак торып эшләп йөрсә дә ул зарланмый. Тик фәрештәләр генә юлда саклап йөртсен. Озак еллар әле бергә эшләсә идек. Без аралашуыбыздан файда эзләмибез һәм мөнәсәбәтебездә кара көнләшүгә дә урын юк. Шулай итеп, туган көнендә аяз күк сиңа сәламәтлек вагоны бүләк итсен. 100 яшеңә җитәрлек, язмыш гел дөрес юлдан гына йөртсен. Дустыбыз, без синең ел сайын туган көннәреңне үткәрәбез, ә син елдан-ел яшәрә барасың. Син без белгән кешеләр арасыннан иң якты күңеллесе, өстәвенә иң матуры да. Кайчан безнең кайгыбыз йөрәгебездә без сиңа барабыз. Шатлык белән уртаклашырга теләсәк тә без сиңа барабыз. Әгәр безгә киңәш кирәксә дә без сиңа барабыз. Һәм һәр вакыт ни теләгәнебезне синдә табабыз. Син безнең белән бергә моңсуланасың. Кирәк чакта сүзең белән дә, эшең белән дә ярдәм итәсең. Синең белән барысы да яңа төскә чума, яңа мәгънә барлыкка китерә. Туган көнең белән сине кадерле дустыбыз. Безнең дуслык еллары синең йөрәгеңә дәрт өстәп, күңелеңә яшьлек яме өстәсен. Синең яныңда гел яхшы кешеләр генә була ала, чөнки син үзең дә шуларның берсе. Син гел матурлыкка омтыласың. Шуңа күрә тирә-юнеңне чәчкә гөлләргә күмәсең. Безнең теләгебез шундый ук матур булып мәңге кал. Ә бүген бәйрәмең көнендә бар эш мәшәкатьләреңне онытып, ял ит. Әй дускаем, аксын да аксын гомер. Өметләр шартлап сынсын, күзләргә яшьләр тулсын, егылган чаклар булсын, сыгылган чаклар булсын. Сирәк-мирәк баш очыннан бәхет кошлары үтсен. Күзләре җанны үтсен дә салкын кышлары көтсен. Гөнаһлар сулга барсыннар, ялгышлар ашыктырсын, тик гомер шулай узсын, хәтта безнең хаталарга кешеләр гашык булсын. Хөрмәтле Гүзәлия Бинятовна, дус кызларыгыз махсус сезнең бәйрәмгә җыр да сайлаганнар, аны бергәләп тыңлыйк әле. Туган көнең белән котлап сиңа, бүләк итәм аяз күк йөзен. Зәңгәр күктә шибәм синең өчен, янып торган җиткән йолдызың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алсу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алсу таңдан нурлы иртәләр. Бар канатын белән сөйлеп яшә, үрнәк булсын тормыш юлыгыз. Тигезлектә гомер кичерегез, сау сәламәт кенә булыгыз.
Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Алтын җепкә тезгән гәрәбәдәй тезелеп тора үткән елларың. Туган көнең белән котлыйм әле, озын булсын гомер юлларың. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Киләчәгең матур күркәм булсын, очрамасын сиңа иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Ак бәхетләр генә алып килсен, алысу таңдан нурлы иртәләр. Алысу таңдан